Жақсы. Туған күніңіз білен. Рахмет. Моторлы түрікміне. Солдат көбек. Туған күніңіз білен. Рахмет yoğsun. Кунакларны Рейсия Сафуан кызы капка төбенә үк чыгып каршы алды. Район башлыгы Равил Кузеров Ак әбигә Россия президенты Владимир Путинның котлау сүзләрен җиткерде, хәл-әхвал сорашты. Өлкән яшьтә булуына карамастан җитезлеге зиһенле булуы белән һәркемне таң калдыра Ак әби. Югыйсә үзенә тормыш сынауларын күп кичерергә туры килгән. Тормыш иптәше Зөфәр аганы улын югалткан ул. Бүген исә кызы кияве тәрбиясендә гомер кичерә. Оныклары оныкчыкларына карап сөенеп яши ул. Без күреп үткәргән кыенлыкларны яшь буын күрмәсен иде ди Ак әби яшь кабатлап. Сугыш башланганда аңа бары 15 яшь була. Сабантуй кенeye. Шул сабантуйга атыбыз бар ие, ғылып кейсінні. Шул атларны бірінші келіп еттім, суға шапияғы еттілер де, көйтіп та кеттік. Көйтіп та әті мәрхумнер енді. Балалардай, бұл суғыштай, ұзаққа баратақтай, нешілер бізді. Анан шул көшіне çıkarayım, beni Fuzuva'ga alıp çıp gittiler. Alıp Fuzuva'ga alıp çıp gitkenler İngeli 3 ay turufta işledim, anan şahtıga, anan turufka, anan şahtıga şulay. Сугыш bitkindi. Рәйсә Сафуан кызы тормыштан зарланып яшәүчеләрдән түгел, киресенчә оптимист кеше. Кичкенә булсам да йөрәгем олы минем ди ул. Сугыш елларындагы ачлыкны, ялангачлыкны ни икәне үз күзләр белән күреп, үз җилкәсенә татыган Рәйсә апа. Хатирәләрне яңартканда да күзләренә яшь тула аның. Ey Allah kayım dimen. Худайның рәхмәте бар икән безгә дә, димен. Елап та ибәрә. Бик авыр таклар булды. Сугыш yılında bik ağır buldu. Bik ağır buldu. Eyden bitti ki şerkin hepsiz oturup şartıda taşlatadırıyım. Тыныч тормышта тирлекчелектә эшли Рәйсә апа. Малларым көр, артым булганга гел бүләкләделәр үземне диеп искә ала ул. 88 яшенә кадәр үзе дә сыер асраган, әле хәзердә кул кушырып утыра торганнардан түгел. Сөте булсынга диеп 2 кәҗә асрый, бакча тутырып яшелчә утырта. Мобилизовать Үзбекстанга комсомолга кирдем, Березовскида шахтада эшләнде. Комсомольский путевка белән Грецияз турай дип Үзбекстанга алып киттеләр безне. 8 кызык. Сугыштан соң шахтада зарубникта булып эшләдем, мотористкада булып эшләдем. Ангримда мотористка булып эшләдем шахтада. Пенсиягә чыктым. Рәйсә Сафуан кызы кебек өлкән яшьтәгеләр җирлектә шактый, алар һәр вакыт игътибар үзәгендә ди авыл җирлеге башлыгы. Кийекле авыл җирлегендә өлкән 90-95 яшьлек 13 кеше яши. Бүгенге көндә без аларны һәммәсен дә хөрмәтләп, туган көннәр белән котлап, бәйрәмнәрдә, җиңү көннәрендә бүләкләр биреп, йөреп торабыз, хәлләрен белеп торабыз. Алар барысы да ачы сугыш елларын кичкән кешеләр, авыр колхозлашу чорларын кичкән кешеләр, гомерләрен шушы хуҗалыкка биргән кешеләр. Без аларның эшләгән хезмәт иткән елларын искә алып, аларның безгә күрсәткән батырлыкларын искә алып, без аларны онытырга тиеш түгел. Ак әби кунакларны капка төбенә кадәр үк озатып калды. Яшьлегендә күмер чапкан, тирлекчелектә алдынгылыкны бирмәгән Рәйсә Сафуан кызы хәрәкәттә бәрәкәт диеп яшәргә яратучылардан.